Hürmetli radyo tınlamışlarımız, hayırlı irte, isen misiniz? Kovat selamlıyız sizne. Bulgar radyosu irtengi şeyler. Hem indi kunaklı saatke kirişemiz. Bugün bizde kunakta ötede motor par, motor duet, motor gaile, İlmir Gülfanova hem Rafil Celaliyev'inde. Nice yıllar boyu İlmir hem Rafil Celaliyev'ler de bir iğlayın tesi kileyim. Kuruşkan sen şuayı deyten buğayın değil mi? Hayırlı irte Rafil, hayırlı irte İlmir'e. Hayırlı irte, isen misiniz? Hayırlı irte, barşağızға da Bulgar radyosu muhterem tamamlayıcılar. Rüstem, rüksat bugün. Celaliyevlar deyip aytırga bugün rüksat. Rüksat aldım demek resmi rəvişdə Celaliyevlar bizde qonaqda. Rafil eydə boş qıştagı şekilli selamlar eydə. Nişik başlaysan kadar tapşırırlar. Assalamu alaikum muhterem qonaqlarımız ham Tataristan Yangi Asır teleradyo kompaniyasi tapşırıqlaарын yaratып qarawchi muhterem tamaşaçılar deb salamlayım. Ham bugün indi assalamu alaikum muhterem qonaqlarımız deb o'zimizga salamlayım. Assalamu alaikum muhterem Bulgar radyosu xizmatkorlari ham Bulgar radyosu tapşırıqlaарын yaratып tinglovchi radio tinglovchilar. Siz sizdiniz mi? Qonaqlarımız deyip de alıp barışığa devam kılayım. Ana İlmira hatta deyip de Rafil, yana status. Televideniye alıp barışısı. Başvatqış. Eytirge kerek, әлләни burungu bulmasa da öz tarihi bulgan tapşırı. 9 yıl. Ayım. İndi Cavit Şakirov, Zülfat Zinnurov hem Rafil Celaliyev. Менә бу кастингта катнашып, әлегә тапшыруны алып бара башладың. Ничек кабул иттең Rafil Sin дигән хәбәрне? Дөресен әйтәм, мин аны көтмәгән идем. Чөнки менә теге башваткыч түгел, телевидение алып баручы, радио дикторы булу хыялы әзме күпме бер туган идем инде институтка укырга килеп укый башлагач, монда Казанда кастинглар булмый тормый бит инде, барыбер да барып торасың. Үз теләгем белән барган кастингларның берсенә дә узганым булмады минем. Монсына инде миңа шалтыраттылар да, Рафил менә шундый кастинг була. Килергә теләгең юкмы дигән тәкъдим булгач, ярар мин әйтәм, әгәр дә мине күрергә теләгегез бар икән, мин киләм. Үз теләгем белән дидең, моңарча әллә кыстап җибәргәннәр дә бар идеме? Юк, моңарча бит инде теге мин үзем ишетеп, үзем белеп, үзем эзләп табып, ага, мондый кастинг була икән, монда барыйм әле, әзерләним әле, шундыйрак форматтагысын әйтәсем килә инде. Монда үзләре шалтыраттылар да инде миңа хәбәр булды. Шундый кастинг бар, Рафил, сине кастингта күрергә теләгебез бар, теләгең булса килеп китмәсең икән. Мин инде каршы килмәдем, бардым. Монда без 6 кеше идек. Шушы 6 кеше бергә анда калган 5-сенең борынына ширттең инде. Юк, алай дип әйтмим, без теге калган 5 кеше дә андагы теге катнашучылар да бөтенесенең дә шанслары зур иде әлбәттә. Чөнки менә чагыштырып карасак, анда килүчеләр арасында 1000 генә радио белән телевидениедә ниндидер эш башкарып карамаган кеше. Калганнары бөтенесе ниндидер тапшыруларда, ниндидер съемкаларда булган кешеләр. Мин инде килдем дә, ярар мин әйтәм, чакырганнар, мин дә тырышып карыйм. Юк, анда әзерләнү кирәк түгел иде. Андан сорамадылар ниндидер шигырьләр ятларга, ниндидер җырлар өйрәнергә. Килгәч, безгә сценарийны тәкъдим иттеләр дә, шушы сценарий буенча без инде 6 кеше теге бер-беребез әйтик, мин алып баручы булганда башкалар уенчы булып торды, башкалар алып баручы булганда мин уенчы форматында булдым. Шушы башваткыч тапшыруның шундый теге пилотный форматын яздырып карадык та, безгә әйттеләр инде, "Тәмам, бүгенге кастинг без сезгә үзебез шалтыратырбыз." Мин инде бернинди үмитләр белән дә кайтып китмәдем. Кастингларда еш яңгыр итергән сүз инде ул, без сезгә шалтыратырбыз. Син ничек кабул иттең менә Рафил менә? Менә мин шуны искә төшереп утырам, әле ул кастингтан соң кайтты да, кәефсезрәк, аның еш булган инде шундый чаклары. Кәефсезрәк кайтты да, мин анда әллә нәрсә шуның хәтле искитерлек аерылып тормадым инде. Үз-үзенә шанышы юкмы әллә, әзмәлле Рафилнең? Күп дип әйтә алмыйм. Илмира, нәрсә дисәң дә, телевидение ул теге тагын да таныта торган инструмент дип әйтик инде, үзгәрдеме Рафил? Галәмәт үзгәрде. Нәрсәдә чагылганын киләсе чыгышта сөйләшербез. Lotus Medmarkologiya үзәге җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Барысы яхшы иде. Коротко погоде. Мизгил içinde барысы да юкка чыкты. Мин ичә башладым. Якын кешегезгә хәмергә батырга ирек бирмәгез. Lotus Med наркология үзәге. Казандагы телефон 233 47 47 233 47 47. Тискәре йогынтысы булуы ихтимал. Алдан табиб белән киңәшләшү кирәк.
10 февральда Казахстанда айрылышан болытлы көн булачак. Кар явачак. Көндүз кайбер районнарда буран булырга да мөмкин. Көньяк чыгыштан уртач тизлектә җил исәчәк. Магнит кыры 2 балл. Булгар радиосында Тинде тиреп жүндәли. Алай-булай табадан яңа төшкән генә җырларыгыз юкмы? Бар берәү менә. Бер җыр яраттырганым син дигән бер җыр чыкты. Тагын бер нәзерләп киләбез. Бу дуэтмы? Дуэт ya дуэт. Премьера фильмы? Мөмкин. Нигә? Флешка белән bilмәдем бит. Почтада мы? Бар почтада. Җибәрәм. Әйдәгез җибәрәм. Дима Саныч, дорогой. Мөхтәрәм тамашачылар, Эльмираның Instagram аккаунтына кушыла аласыз. Мин әлегә моннан чыгып торам.